Totar ədəbi əsərlərin sənğətli сөйләүчеләрнең Totar sözü бәйгесенә гаризалар кабул ителә. Габдулла Тукай исемендәге Totar дәүләт филармониясе Instagramдагы сәхифәсендә хәбәр иткәнчә, 1 сентябрьдән 1 декабрьгә кадәр филармониянең электрон адресына яки WhatsApp номерына видеоязма җибәрергә, гариза формасын тутырырга кирәк. Бәйге шигырь, мәсәл, проза, шигъри гаилә, автор башкаручы, профессионал номинацияләрендә була. Нәтиҗәләр 22 елның 21 февралендә Халыкара туган тел көнендә филармониядә гала концертта игълан ителә. Конкурсны Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдим итә. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе оештыра. Казанда 2022 елда узарга тиешле махсус кышкы олимпиаданы 2023 елга күчерделәр. Ярышларда үсеш ягыннан үзенчәлекле булган яшь спортчылар катнаша. Илебез спорты тарихында беренче тапкыр мондый ярышларны Казан кабул итәргә тиеш иде. Башкалабыз 2022 елның гыйнварында махсус кышкы олимпиадага 1900-гә якын атлетның килүенә әзерләнде. Пандемия сәбәпле күп кенә илләр делегацияләре үз спортчыларының сәламәтлеге өчен курыкты.